Арулармысыз, Туганайлар культура карты газетасының чираттагы саны дөнья күрде. Май аеның 2нче саны тәэсир оешуга 100 ел тулуга багышланды. Бер гасырлык дәүләтебезнең тарихында керәшеннәр дә зур эз калдырган. 1920 елның июль аенда керәшеннәр беренче съездларын уздыра. 7 көнлек съезд барышында керәшеннәрнең ан белемен үстерү, культура ягыннан ныгыту буенча мәсьәләләр каралган. Тәэсир оешкан елларда керәшен балалары өчен күргәзмә школ, балалар йорты ачыла. Шулай ук керәшеннәрнең педтехникумы, күчмә театры, нәшриятләре, басма матбугатлары булган. Керәшен тарихында 10ннан артык газета һәм 4 журнал барлыгы билгеле. Гасыр җөзе рубрикасында керәшен тарихын чагылдырган ретро фотолар урнаштырылды. Тумышы белән Мамадыш районының Владимир авылыннан булган комсомолка Ольга Чемкинаның көндәлегеннән кызыклы язмалар да газетада урын алган. 1 июнь көнне Татарстанның халык артисты, Чаллы керәшеннәре оешмасы җитәкчесе Виталий Агаповның 60 яшьлек юбилее. Шушы уңайдан юбиляр белән аның өчен кадерле булган нәрсәләр, гаиләсе, туган авылы, иман, иҗат, җәмәгать эшләре турында сөйләштек. Белемлек рубрикасында апостолларга святый тын ингән көн, Тройсын, Симек бәйрәмнәре турында язылган. Җир яралган көн быел 8 июньгә туры килә. Керәшеннәр бу көнне җир булачак уңыш белән йөкле дип ышанганнар. Шул рәвешле бу көндә керәшеннәр җирне җәрәхәтләү, казу, хәтта чүп утау эшләре белән дә шөгыльләнмиләр. Шулай ук газетабызда Петров бәйрәменә әзерлек, Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Зәй районының Федоровка авылында төзелгән монумент, Әлки районында күпләткә җай осраучы Нина Агапова, эретеп ябыштыру остасы Күкмара ягыннан Анатолий Андреевлар турында һәм башка бик күп кызыклы язмалар укый аласыз. Һәр керәшен йортына туганайлар килсен.